سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. أما بعد. Hörmətli din kardeşlerim, İslam dini ул Аллаһ Тәгаләнең кануннарын белү генә түгел. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең кануннарын белдек, бу ислам түгел. Аллаһ Тәгаләнең кануннары буенча яшәү бу ислам була. Буйсыну. Аллаһ Субхану ва Тәгалә Ахзаб сүрәсендә безгә әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аша безгә әйтә: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهم من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن ولا يؤذين صدق الله العظيم. Ey Peygamber, ey Muhammed, син үзеңнең хәләл җефетләреңә, үзеңнең кыз балаларыңа һәм мөэминнәрнең хатыннарына әйт, үзләренең яулыкларын киеп куйсыннар. Аларны шулай танырлар да, аларга зыян китермәсләр. Аллаһ Тәгалә шулай иттереп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аша безгә, безнең хәләл җефетләребезгә, безнең хатыннарыбызга әмер төшерде үзләренең гәүрәтләрен каплау турында. Гәүрәт дигән сүз, гәүрәт нәрсә ул? Гәүрәт башка чит иратларга күрсәтергә ярамый торган урыннар. Ул иратларның да бар, беләбез, әйме? Иратларның гәүрәтләре кендектән башлап тезгә кадәр бер кемгә дә күрсәтергә ярамый, ягъни чит кешеләргә. Хатын-кызның гәүрәте бөтен тәне, иллә мәгәр бите, куллары һәм кайбер галимнәр әйтәләр, хәтта аяклары да шунда, аякларын да күрсәтергә ярамый. Кайберләре әйтәләр, аякларын тубыкка кадәр күрсәтергә ярый. Димәк, калган өлеш бөтенесе гәүрәт, аны чит кешеләргә күрсәтергә ярамый. Гөнаһ. Бу Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям да сүзе түгел, бу Аллаһ субхану ва тааля турыдан-туры әмер бирде. Бу бик мөһим әйбер. Аллаһ Тәгалә турыдан-туры әмер бирде. Моңа каршы беркем дә тора алмый. Һәм бер хадисне әйтәбез. Озын хадис, шул хадиснең бер өлешен генә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән бер хадисендә, мин ди, шундый кешеләрне җәһәннәмдә күргән идем, әле бу дөньяда аларны күрмәдем. Ягъни аның вакытында андый кешеләр булмаган. Һәм аларның арасында әйтте, киенгән, ләкин чишенгән хатын-кызлар. Ягъни ничек аңларга? Ягъни аның киеме бар бугай, ләкин ул юк та бугай. Менә шушындый кешеләрне ди, мин әле күрмәдем, ләкин алар хәтта җәннәтнең исен дә сизмәсләр. Бу минем сүзем түгел. Бу Фәрид хәзрәт әйтте, муфти әйтте түгел. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, шундый хатыннар булачак киләчәктә. Алар киенгән шикелле, ләкин киенмәгән дә кебек. Аңламассың. Менә алар җәннәт исен дә сизмәсләр. Шушындый аят, шушындый хадис җәмәгать һәм бүгенге вакыйга һәрберегез ишеткәндер инде, әйме? 25 октябрьдә бер атна элек Владимир өлкәсендә канун чыгардылар. Яулыклы кызлар мәктәпкә керә алмыйлар. Ягъни яулык бар икән, мәктәпкә кермисең. Синең хокукың булса да, синең дәүләт әйтсә дә, син динеңне яши аласың, ләкин мәктәпкә керә алмыйсың. Укымыйсың, бетте. Надан каласың. Чөнки яулык башыңда бар. Итәксез керергә ярый, итәке булмаса керәләр, әйме? Яшел төскә чәчләрен буяп куйса керсә ярый, ләкин яулык кисә, юк. Ярамый. Закон, җәмәгать, тыңлагыз. Бу ниндидер анда бер мәктәпнең директоры чыгарган әйбер түгел. Владимир өлкәсенең өлкәсендә бөтен мәктәпләрдә бүгенге көндә мәктәпкә яулык белән керергә тыелган. Ә безгә нәрсә дип әйтерсез? Без бит Татарстанда яшибез. Ул бит Владимир өлкәсе, ул бит христианнар өлкәсе дип әйтерсез. Шулаймы? Ләкин әлбәттә анда да мусульман кардәшләребез бар. Күп булмаса да, процент буенча белмибез күпме, ләкин күпмедер бар анда мусульман, анда мәчетләр дә бар. Һәм мөһим булган сүз нәрсәдә? Әлбәттә, шайтан менә бу Аллаһ субхана ва тәгаләнең әмерен әйт үзеңнең хатыннарыңа, кызларыңа, бөтен мусульман хатын кызларына әйт ди, яулыкларын киеп куйсыннар, шайтан әлбәттә бу канонны шушындый җырак җирдә боза башлый. Кайда каршы чыгучылар әз булыр, шулай бит? Ләкин аннан соң инде башка җиргә дә килеп җитәргә мөмкин, Алла сакласын. Һәм монда төп сорау, төп сорау. Монда сорау барыбызда да булырга тиеш. Ә кем бу канон артында тора? Христианнармы? Владимир өлкәсендә бит христианнар. Христианнармы? Юк, җәмәгать. Христианнар түгел, беләсезме ни өчен? Чөнки махсус иттереп утырдым, карадым, ачык чыганаклардан, интернеттан ачык чыганаклардан христиан кыз, хатын кызларына да яулык кияргә мәҗбүри икән. Беләсезме шуны? Әйткән шушы Библиядә аларның язылган. Беренче Карафиларга җибәрелгән хат буенча 11 бүлектә 4-5 аятларда әйтелгән. Всякая жена, молящаяся или пророчествующая с открытой головой, постыжает свою голову, ибо это то же, что быть ей обритой. Обритый дигән карадым нәрсәне аңлата? Обритый димәк, җиңелчә хатыннарның гадәте. Ягъни, аларның Библияларында язылган, әгәр дә хатын-кыз яулык кими икән, ул җиңелчә хатын шикелле була, дип әйтелгән. Аннан соң икенче бик мөһим, истә калдырыгыз, Иоанн Златоуст. Иоанн Златоуст сүзе буенча нәрсә әйткән? Не говорите мне, что открывание головы – это малый грех. Не говорите мне, что открытие головы – это малый грех. Әйтмәгез, нинди грех була алса? Нинди гөнаһ? Бәләкәй булмагач, зур. Христианнарда шундый хәл икән. Һәм җәмәгать, без дә беләбез, бөтенебез, әйме? Бу инкилабка кадәр, революция кадәр бөтен христиан кызлар бөтенесе яулыклы җөрделәр. Бөтенесе озын итәктән җөрделәр, ләкин аннан соң көнбатыш культурасы килеп, инде аларны да чишендереп куйды. Һәм бүгенге көндә шулай ук карадым, христианнар да бүгенге көндә икегә бүленгәннәр. Кайберләре әйтәләр, хатын-кыз яулыксыз йөрергә тиеш, ягъни аның шундый хокукы бар, ягъни безнең тел белән әйткәндә, яулык кию нәфел. Һәм шулай ук бүгенге көндә христианнар арасында әйтүчеләр бар, хатын-кыз яулык кияргә тиеш. Бар андыйлар. Аларның ниләре дә, атакайлары да әйтәләр, аларның активистлары да әйтәләр, хәтта аларның бар шундый агым, яулыклы христиан хатын димәк, покрытая христианка дип атала. Шундый агым, алар әйтә, юк, хатын-кыз гел дәвамлы иттереп яулыклы йөрергә тиеш. Менә шуның бер ханымы, менә шундагы бер ханым әйтә, мин ди паспортны алыштырган вакытта килгән идем ди, каядыр бу рус регионда. Килгән идем, әйттем, миңа паспортка төшерергә кирәк яулык белән. Безнең ханымнарыбыз бөтенесе яулыктандыр, әйме? Паспортта. Моңа әйтәләр, ательеда әйтәләр, юк ди, булмас ди. Рөхсәт итмәсләр ди сезгә. Ничек ди? Мусульман кызлар бит бөтенесе яулыктан төшәләр паспортка, нигә миңа ярамый? Моңа әйтәләр, юк, ярамастыр. Юк, барыбер мине төшерегез ди, менә паспортка төшерегез, ничек кирәк фото, мин яулыктан төшәм. Һәм ди, киттем нигә? Паспортный столга киттем дә, һәм анда нәрсә әйттеләр? Бу ди мусульманнар өчен генә ди. Һәм аннан соң ахырында шул мескен ханым үзенең хокукын аңа нәрсә әйткәннәр, әйме, Златоуст әйткән. Иоанн Златоуст әйткән, ни әйткән? Библиядә язылган, христианнарның китабында язылган, яулыклы җиргә кирәк, яулык килеш. Ул шушы хокукын Нитер өчен инде ахырында бер ни бер бәләкәй генә чүпрәк бәйләп паспортка төшеп шулай җөри хәзер. Ягъни җәмәгать, нәрсә әйтәсем килә бу озын-озын сүздән ахыргының фикере нәрсәдә? Христианнар нәрсәгә килделәр? Әйме? Христианнар әкренләп-әкренләп бу только чиркәүгә генә керергә кирәк. Бу кияүдә булган хатыннар кисен, кияүдә булмаганнары кимәсен. Шулай әкренләп-әкренләп бәхәсләшә, бәхәсләшә ахырында нәрсәгә җиттеләр? Яулыктан мусульманнарга ярый, сезгә ярамый. Ягъни христиан хатын-кызларга ярамый дип әйткәннәр. Ягъни бу кагыйдә җәмәгать. Әкренләп, әкренләп шушындый әйберләргә безнең хокукларыбызны кисүгә, ягъни бу хокук бит инде, әйме, хатын-кызның аңа фарыз ителгән, Аллаһ Тәгалә әйткән, карагыз, астагфиру билләһ, Я айюхан набию кул ли азваджика ва банатика ва нисаил муъминин. Эй пәйгамбәр, әйт үзенең хәләл җефетләреңә, балаларыңа, кыз балаларыңа һәм бөтен мусульман хатын-кызларыңа әйт, үзләренең башларына яулык кисеннәр. Шушы хукукын аннан соң аларда да бар икән, җәмәгать. Укыдым бит менә. Христианнарда да бар икән шундый ук аят. Бүгенге көндә аларга паспортка да фото төшерергә рөхсәт итмиләр. Шуның өчен җәмәгать, бу мәсьәлә хатын-кызларның яулыклымы, юкмы, ул каядыр Владимирда булган 2-3 татар кызның мәсьәләсе түгел. Ул безнең мәсьәлә. Без менә монда утыра торган җегетләрнең бөтенебезнең мәсьәлә, чөнки ул безгә дә киләчәк әйбер. Без моның белән бүгенге көндә әгәр дә көрәшмәсәк, шайтан килеп тә һаман алдап-алдап теге атеистларны чыгарып, атеистларны шунда утыртып закон чыгара торган җиргә безгә дә килеп җитәргә мөмкин. Шуның өчен без моның белән һичшиксез көрәшергә тиешбез. Ничек көрәшергә мөмкин без монда? Бу Ахзаб сүрәсеннән аятлар. Ахзаб сүрәсе, Ахзаб тәрҗемә ителә союзниклар. Безнең союзниклар бар, христианнар. Чын христианнар безнең яулык мәсьәләсендә безнең союзниклар. Без аларга искә төшерергә тиешбез. Бу сезнең динегез буенча бит. Сезнең апаларыгыз, сезнең әби-бабайларыгыз шулай җиргән. Меңнәгән ел, меңне, мең, 2000 ел җиргәннәр, әйме? Бары тик шул үткән гасырда гына шул кыска итәк белән яулыкны салдырдылар, әйме? Әле генә булды ул, менә ничә ел гына, 80 ел гына, 70 ел гына моңа. Мәдәнияттә, культурада, аларның культураларында яулык кию, хәтта әйтәм бит, фарыз дәрәҗәсендә, фарыз дәрәҗәсендә. Шуның өчен без аларга матур гына моны искә төшерергә тиешбез. Сезгә дә бит Златоуст әйткән, Иоанн Златоуст әйткән, карагыз, үзегез укып карагыз. Сезнең Библиядә дә шулай әйтелгән бит, яулык кияргә кирәк, матур гына искә төшереп. Һәм аннан соң икенче кем? Безнең татар апаларыбыз. Әлхәмдүлилләһ, безнең монда утыра торган кардәшләребезнең күпчелекнең инде хәләл җефетләребез яулыклы, ләкин тагын кемнәрдер бар, әйме? Күршеләребез бар, апаларыбыз бар, ике туган апаларыбыз бар, каядыр ниләр бар, әйме? Без аларга әкренләп Аллаһ Тәгаләнең әмерен җиткерсәк, бу бит әһәмиятле, Аллаһ Тәгалә бит кушты. Моны эшләсәк, җәмәгать мөһим булган фикер эләктерегез, хәзер әйтәм. Әгәр дә христианнар да күп булсалар яулык кигән килеш, әгәр дә безнең авылдагы апалар да яулык килеш, күршеләребез дә яулыклы йөрерләр, аннан соң безнең кыз балаларыбызга мәктәптә бәйләнмәсләр. Соңыннан, әйме? Бүгенге көндә бәләкәй кызчык анда, әйме, яулык белән ниләргә, министерстволарга каршы сугышып йөрергә тиеш түгел бит инде. Без дә ул министерстволар белән сугышырга тиеш түгел. Шулай бит, без бит инде сәясәтчеләр түгел бит, юристлар да түгел. Ә кем тиеш? Без менә шулай әкренләп, моны әгәр дә бу гадәтне күбәйтсәк, таратсак, кайда мөмкин? Бер христиан кыз безнең эштә эшли, без аңа әйттек. Без бер ниебез бар, аңа әйттек. Әкренләп, әкренләп, әгәр дә мусульман хатын-кызлар яулыклы, христиан хатын-кызлар яулыклы күбәйсә, инде ул чиракта бу мәсьәлә үзе үзеннән җиңеләеп китә. Ә киресенчә булса, теге мисал китердек бит, әйме? Хәтта паспортка да төшә алмый бүгенге көндә. Әгәр дә без моның өстендә эшләмәсәк, җәмәгать. Шуның өчен барыбызга да Раббыбыз Аллаһ шушы мәсьәләсендә үзенең ризалыгында булырга насыйп итсен. Аның ризалыгы әйтелгән Әхзаб сүрәсенең 59 нчы аятта. Ничек ул бездән риза була? Аның ризалыгында булып, үзебезнең кыз балаларыбызны, үзебезнең бөтен хатыннарыбызны саклап, аларның намусларын саклап калырга Раббыбыз Аллаһ барыбызга да насыйп әйләсен. Хәзер валлахи тауфик, альхамдулилла бисаваб. Раббана зидна илма нафия ва ризка тойба ва амаля мутакаббаля. Я ибадуллах, уду илаллах ва иннаху самиуд дуа.